Танылган блогер, ләкин аны беркем дә белми. Туйдырды инде, Туйдырды. Кайдыр 7 җирдә йөри, 8 җирдә күрәм. Минем сәгатем 200 сум торамы? Мен авыркан бер Ноктага бастым да, мен аны туй алмый калышымны сөйләячәкмен. Мен ошамый, мен раздражаюсь, и карап бер. Минем сторис юкка чыкты да. И язылган эротический контент. Кичкене генә утны, шундый кичкене генә әйбернешесен бит инде. Авыр түгел бит инде. Бармак белән. Кайнар сәлам барыгызга да. Бу димәк дип аталган подкаст аның алып баручысы мин Илүзә Касыймова һәм бүген бездә кунакта күп кырлы шәхес Лейла Лерон Бахмутова. Ул безнең алып баручы, алып кайтучы юмор остасы. Шулай ук әлбәттә инде исемен белгеч блогер. Дөрес, барыгызга сәлам. Шунда ук сорау бирәсе килә, менә күп кешеләр кызыксына, СММ нәрсә ул дип гомумән дип язган кешеләр дә бар. Ул инглиз теленнән инде social media marketing дип тәрҗемә ителә. Теге менә интернетта, социаль челтәрләрдә эшли торган кешеләр менә шул исемем белән шөгыльләнә инде. Видео, фото төшерүчеләр, пост ясау. Менә алар барсы керә инде, чыннан да бар бит инде видеомейкерлар, контент-мейкерлар, копирайтерлар, блогерлар, анысы менә бөтен әйберне интернетта эшләгән эшләрне ул исемем белгечләр эшлиләр инде. Менә шулай. Кыскача гына шулай. Сез ничә ел менә әлеге өлкәдә һәм ни өчен СММ белгечлектән китергә булдыгыз? Бәлки белмәүчеләр дә бардыр. Карагыз, мин бит инде бер 8 ел бу эштә эшлим дип әйтергә була. Әле ул вакытта СММ дигән сүз юк иде. Менә мин эшли башлаганда, менә син интернетка ниндидер фотографияны саласың да, лайклар җыясың да, буның менә мәгънәсен атамасы да юк иде. Анасын берничә елдан соң гына мин үземне СММ белгеч икәнемне белдем. Менә. Нигә китүемне, менә үзем шундый шәхес инде, мин бик күп җирләрдә бик кырлы дип әйттең бит инде. Мин төрле эшләрне эшләп карыйсым килә. Менә СММ белгечтә мин ниндидер дәрәҗәгә барып җиттем. Үсеш якларын күрмим, кызыгып беттем, шунда шуңа күрә китергә булдым. Ләкин белемнәрем бар. Ул белемнәрем белән мин әлбәттә кешеләр белән бүлешергә бик яратам. Шуңа күрә мин монда китергә бик шатмын. Рәхмәт. Димәк, син дәресләр алып барасың һәм үз белемнәреңне шулай курсларым бар. Минем курсларында бетердем. СММ белән саубулашу моментлары килеп җитте. Яз башында шуңа күрә мин бөтен дәресләрне дә бетердем. Булай менә дусларыма нәрсә сөйләргә, консультация бирергә яки менә мондый подкастларга килеп китү минем өчен авырлык китерми, чөнки тегешеннән дә менә шул 8 ел эчендә белемнәр җыелган, тәҗрибә бар һәм менә мин секундында ниндидер әйберне әйтеп куям да кешеләргә, алар шулаймыни ул ди. Миңа минемчә ул Булай да аңлашыла торган әйбер кебек тоела, ләкин кешеләр әле дә белми. Шуңа күрә мин аларга ниндидер үземнең, алар сорасалар инде әлбәттә, үз тәҗрибәмне җиткерергә тырышам. Шәп. Кайда да булса яки кемдә дә булса, укымыйча, белем алмыйча шушы өлкәдә эшләп буламы? СММ белгеч булып буламы? Әлбәттә. Мин үзем шундый самоучка дип әйтергә кирәк инде. Чөнки менә бу эшкә килгәндә мин бары тик көн саен ниндидер постлар куеп, видеолар монтажлап, шулай эшли генә, карап калган кешеләрдән күреп, видеолар карап, алар бушка бар интернетта, тотта кара, иренмәскә генә кирәк. Һәм менә ниндидер яңалык барлыгы килә икән, шул ук көнендә, шул ук моментта яңалыкны күреп алып, аны үземнең социаль челтәрләремдә эшләп карадым. Теге минем үземнең блогларым ул теге ниндидер теге ак күселәр кебек, лабораторный күселәр кебек. Ниндидер яңалык барлыкка килә икән, мин тотам да, аны тиз генә үземдә эшләп карыйм. Бай беренчедән ул теге хәтердә кала, яхшы итеп теге бармак хәтере инде. Аннан соң инде син тикшереп карагач, клиентларыңда да тикшереп карый аласың, эшли аласың. Менә бу эшли икән чыннан да, мондый вариантны эшләп була. Әйдә сездә эшләп карыйга дип әйтеп була. Белмичә, тикшермичә әлбәттә, аны эшләргә куркыта. Теге бар бит инде ул эффект самозванца диләр инде аны. Кеше менә үзенең теге укымагачтын, корочка булмагачтын, син именно син СММ белгеч дигән корочка булмагачтын, син ничектер аласың үзеңне исемен белгеч дип атарга. Экспериментлар ясаганнан соң, эшләгәннән соң, берничә теге яхшы кейсларым булганнан соң, син үзең сизә башлыйсың инде, чыннан да минем эшем ул акча китерә минем клиентларыма, димәк минем эшем яхшы дип әйтә алгачтын, мин инде әлбәттә үземне исемен белгеч дип әйтеп йөри башладым, корочкасыз да. Димәк, бер кайда да шушы өлкә буенча белем алмадыгыз булып чыга инде. Курслар үтмәдегез. Курслар үтмәдем, ниндидер вебинарларга кирип чыгарга, ниндидер лекцияләрне тыңларга йөргәнем булды инде әлбәттә.
Чөнки син барыбер андай курсларга йөргәндә, мәсәлән, мин моны беләм икән инде дип чыгып китәм мин күп очракта. Димәк, куркыныч түгел, димәк, мин чыннан да үз бәямне куя алганмын. Димәк, аена чыннан да менә мин соңгы елларны инде кимендә 35 меңгә эшлидерим бер клиент белән. Теге азрак алмыйдырым. Кеше сорыйдыр инде. Ничесен соң син анда? Ничек шундый акча ала аласың? Чыннан да минем тәҗрибәм менә чыннан да шундый акча тора. Икәнен аңлыйсың, чөнки син йөрисең ул курсларга, каядыр кешеләр белән аралашып йөрисең, исемен бер кешеләр белән аралашып йөрисең, һәм аңлыйсың, чыннан да мин аларның әзрәк кенә бер баскычка өстенрәк икән. Менә шушы тәҗрибәгез була торып, хәзер инде 8 ел биредә дип әйттегез. Нинди төп эш кагыйдә бар? Нәкъ менә биредә бәлки нәрсәдер эшләргә ярамыйдыр. Менә катгый рәвештә бу эшне эшләргә ярамый биредә, яки нәрсәдер эшләргә кирәктер. Нинди менә эш кагыйдә ул? СММда эшләгәндә, интернетта эшләгәндә, ул бары тик менә чыннан да берничә генә кагыйдә бар. Ул дисциплина, әлбәттә. Көн сайын син чыгып контент ясарга тиешсең. Син контентны карап утырмыйсың, син контентны ясыйсың. Менә бу беренче минем менә әлдә монда язылган ул. Я тот, кто создает контент. Мин үземә истә калсын өчен мин гел шулай язып куям үземә. Мин холодильникта тора ул. Там чөнки син утырасың интернетта, син сизмисең дә, ничек кирип китәсең, син батасың, карап утыруга. Шуңа күрә мин бит инде блогер, мин контент мейкер, димәк мин аны ясарга тиешмен ул контентны. Бу беренче дисциплина. Аннан соң әлбәттә курыкмаска. Курыкмаска дигәнне ул төрлечә аңлап була. Чөнки менә мәсәлән син куркасың камерага сөйләргә. Бу да курыкмаска дигәнне аңларга кирәк инде. Кирәкме куркырга. Аннан соң бит инде социаль челтәрләр гел аерылып, гел үзгәреп тора. Син куркыта ул. Бүген монда кнопкасы, иртәгә икенче якта кнопкасы. Аннан соң бу социаль челтәр бүген бар, иртәгә ул юк. Менә ул курку дәрәҗәсенә кирип китәйме? Син стагнациягә кирип китәргә мөмкинсең, туктап калырга. Монда ярамый куркырга. Гел ничектер адым ясарга курыксаң да барасың, курыксаң да барасың. Һәм өченче ахватларга, лайкларга карамаска. Менә. Бу инде хәзерге вакытта теге шулай ук туктата күп кешеләрне, контент мейкерларны, ахватларым төште, лайкларым аз дип кеше югалып кала. Аларга карамаска кирәк, сиңа ошаган контентны булдырырга, туктамаска. Иң кирәге. Менә хәзер сорау туа. Кайсысы мөһимрәк, ахватлармы яки язылучылармы? Шуны күңелне әйткәндә, хәзер әлбәттә ахватлар яхшырак. Чөнки язучылар алар бүген керәләрме, бүген кермиләрме, аккаунтларына билгесез. Аңа карамый. Хәзер рекламодательләр дә, клиентлар да карыйлар ахватларга әлбәттә. Һәм без беләбез инде, ахватларны күбрәк җыя видео контент, клиплар, шортслар. Шуңа күрә ул видео контентка басым ясарга кирәк. Кайчак мине әйттеләр, Лейдә сине фотога төшерәм диләр инде. Горизонталь фотога төшерсәләр, тагын да күлә башлыйм. Нәрсә кирәк ул миңа? Нәрсәгә? Әйдәгез мине видеога төшерегез, пожалуйста. Чөнки кеше хәзер видеодан гына карап мәгълүмат җыя. Моны истә калдырырга кирәк әлбәттә. Ничә секунд эчендә кешене җәлеп итәргә кирәк? Ничә секундлык булырга тиеш рилслар, мәсәлән, клиплар? Беләсезме, элек бит әйтәләр инде, синең аккаунтыңа керсәләр, аккаунтыңны карап чыгар өчен 10 секунд вакыт бар, шуңа күрә 10 секунд вакытында кешене ничектер җәлеп итәргә кирәк дип. Хәзер 10 секундтан 3 секундка төште. Синең 3 секундта кеше аңламый икән, синең аккаунтыңны нәрсәгә кирәк икәнен, ул аңа гомердә дә язылмаячак. Һәм элек маркетологлар әйтәләр, сезнең товарыгызны сатып алсыннар өчен, без бит инде шулай ук товар, безнең блогларыбыз шундый ук товар. 10-15 тапкыр сез кешенең күз алдына китерергә тиешсез инде, күреп алырга тиеш ул сезне. Аннан соң ул бәлки сизне сатып алыр. Хәзер 30дан артты. Шуңа күрә мин әйтәләр инде, Лейла, син кая гына бармасаң, син анда дигән. Әйтәм, касание, максимальное касание булырга тиеш кешеләр белән. Алар мине 30 тапкыр күргәннән соң бу кем микән дигән уй фикергә килә башлыйлар да, яра язылыйм инде бу кызга диләр. Туйдырды инде, яра. Туйдырды. Хәзер йөри бөтен җирдә йөри. Чөнки бөтен җирдә күрәм. Шакыр язылыйм әле. Мин бөтен җиргә йөрергә тырышам, чөнки мине кеше күреп алсын, мине белеп алсыннар өчен инде. Медийностьны булдырырга да барыбер кирәктер инде, әйме? Менә бу Казанда бик авыр ул медийностьны булдырырга. Мин аны күптән түгел Шамил сезнең инде
директор сөйлешкенде әйткәнем. Менә безнең Казан СМИлары нишләптер медийный йөзләрне тотып алмыйлар. Менә барлыкка килә икән медийный йөземе тотта инде бөтен җирдә синең мәсәлән Татмедиа, Татмедиам бар. Синең ничәмә журналдан, ничәмә видео контент үстерән кешеләрең бар. Иде син елына нә бу кешене 100 тапкыр күрсәтергә кирәк бөтен җирдә дә, нә бу кешене. Һәм ул кешедән медийность үсә. Әлбәттә ул кеше бит истендә калдыра кем аны үстергән. Ниме? Һәм әлбәттә ниндидер моментта син инде сиңа кирәк булганда синең мөрәҗәгать итәсендә әйдә дә безгә коллаборация ясыйк, әйдә безгә просмотрларны арттырырга булышайк дип килсәң, конечно, ул медийный йөз сезгә рәхмәтле булачак та, риза булачак. Шуңа күрә минемчә ничәптер, менә Шамил әфәндегә генә түгел, бөтен СМИларга да, Аминовларга да барсына да менә шундый бер таләп, әйдәгез медийный йөзләр ясый башлыйк әле дигән. Чөнки менә шуннан да менә коллаборация ясарга кирәк, реклама кайдар бирергә кирәк. Ул кешеләр юк. Менә юк андый трендсеттерлар. Ничә менә соны башласаң, менә шуннан да менә сездә инде якыннар, иделләр төшерәсез бит инде видеолар, кунаклар чакырырга кирәк сезгә. Сез кунак чакырасыз да, билгеле булган. Анасы, безнең кеше бетте. Нишләргә? Теге, шуннан да менә сездә бит инде менә минем теге авыркан бер ноктага бастым да, мин аны тутай алмый кашуны сөйләячәкмен. Шуннан да менә сез дә бит инде минем өчен медийный йөз булырга әзер кешеләр. Тоттыгыз да инде бөтен җирдә булырга тиешсез, бөтен җирдә комментарий бирергә тиешсез. Чөнки сез шуннан да камера алдында утырып нәрсә сөйлисез. Сезне үстерергә кирәк. Менә җитми, ничәптер мәгълүмати шундый ярдәм СМИ ягыннан безнең яңа йөзләргә. Минемчә, минем фикер бу. Бөтен журналистларга, блогерларга кагылган сүз иде. Язып, мыегызга чорнап куегыз. Хәзер охватлары, лайклар турында менә сөйләшеп алдык. Ничә сторис куярга кирәк көненә? Алайса бузыва кадәр теге куйган бик күп кешеләр бар. Бузыва, караңыз, бузыва ләсәнс эшләргә ярый. Чөнки менә блогер белән шәхси битләрне бутамаска кирәк. Блогерның битләре инде страничкалары һәм шәхси аккаунтлар, алар ике төрле әйбер. Мәсәлән, Андрей Малаховны сөйлим инде. Ул менә килде дә социаль сетьләргә бик озак еллар буе кирмәгән ул. Аны булмаган аккаунтлары. Бу кирде дә көнендә 180 мең кеше килде. Көнендә 180 мең. Чөнки ул көн сайын кич белән алып бара прайм таймда, ул баручы булып эшли. Аны бер танылган шәхес. Танылган шәхес. Шуңа күрә ул блогер түгел. Ул үзен шәрә куямы, кәкре фотография куямы, ул алар кешегә барыбер. Ул барыбер лайк куя, комментарий яза. Теге кемәле ул, иркәме ул да куя үзенә. Сәлам матуркайларым. Битте. Бүтән блога аның белән шундый комментарийда гына. Ике кеше рәхәтләнеп комментарий калдыра. Аларга бүтән бер дә кирәкми. Блогерга пост астында сорау калдырырга кирәк обязательно. Аларның миссияләре бүтәнләй икенче төрле диләр. Шуннан блогер булу, блогер нолдан башлый. Үзенең эшен нолдан. Аларның менә аккаунтларында кешене үз аудиторияны җыю, үзен таныту дигән әйбер. Шуңа күрә блогерларга әлбәттә сторис куйганда, алар бузывыга карап куярга тиеш түгелләр. Шуннан да алар үзенең аудиториясының отклик диләр инде. Аудитория реакция җибәрә икән, аудитория синең сторисларыңа җавап бирә икән, димәк аларга кызык. Җавап бирми икән, димәк бүген без ничектер аралаша алмадык аудитория белән. Туктатырга кирәк бүген ял көне, мәсәлән. Хәзер юк шундый мәлек булганы бер нәрсә сториста барырга килгәчтен генә, менә мин монда ашарга бардым, менә мин әниңдә кунакта, менә мин барам, менә мин кайтам дигән хәерле иртә, тәмле булсын, хәерле төн дибеме, куялары ет шундый менә вакытта җиткәчтен. Хәзер алай түгел, син атнага 2 чыксан да була. Ләкин нәшәргә кирәк инде инфоповод диләр инде, ниндидер яңалык белән. Яңалык белән чыгасың һәм ул бер тулы даими ниндидер кызык хикәя булырга тиеш. Storytelling. Storytelling дип атала инде ул. Менә ул хикәяне булдырырга кирәк, башында уйлап табырга кирәк, сценарийны язарга кирәк һәм ул сценарийның ниндидер кагыйдәләре, яның кагыйдәләре була һәм ул кагыйдәләр буенча язарга кирәк. Ниндидер мин герой көнен башлый или атнасын башлый, геройның ниндидер проблемалары бар, герой ул проблемаларны ничектер шишә, герой ничектер яши, геройның яңа дуслары барлыкка килә, тагын авырлыклар. Инә шул кешегә карарга кызык була. Сериал кебек карап утыра ул синең сторисларыңны. Менә миңа да кайбер кызлар әйтә, мин көне буе синең сторисларны карамыйм да, аннан соң кич белән чәй ясап, бер утырып, 15 минут синең сторисларны карыйм. Дим, менә шуны теләгәнем дә инде мин, менә бу серияны эшләгәндә дип иштән генә уйлап куям мин.
Кызык. Постка килгәндә һәм рилсларга килгәндә аларны көненә ничә тапкыр куярга мөмкин? Көн сайын куярга кирәкме һәм кич белән куярга кирәк дигән кешеләр бар. Көндез, иртә белән аның кагыйдәсе бармы, юкмы? Ятам кагыйдәне. Ул кагыйдә 2010 елда чыкты шунда. Әле дә аны шуны сөйләп йөриләр кешеләр. Рәсем минем клиентларым кайчак насар. Ләйлә, мин бер мәкаләне укыдым интернеттан. Анда язылган сәгать 8дә куярга кирәк постны, сәгать 12дә һәм сәгать 8дә кичке. Дип яза. Битем офитегез әсез ул мәкаләнең датасына карамадыгызмы, ничәнче еллык мәкалә ул дип. Чөнки чыннан да алгоритмнар үзгәреп тора. Һәм менә теге елны эшләгән кагыйдәләр бу елны инде эшләми. Рилслар барлыкка килгәчтен генә безнең охватлар барыбызның да бик зур. Чөнки рилсларны төшерүче, менә кыска видеоларны төшерүче кешеләр әзи. Хәзер алар бүтән кеше дә төшерә башлады, бүтән кеше дә куя башлады һәм охватлар кими башлады. Кеше куркуыннан тагын да күбрәк куя башлый. Тагы берсесе булса да чыгачак, рекомендованныйга күбрәк куймал дип кеше кытыра куя. Ләкин монда карарга кирәк максаттан. Нәрсә кирәк сиңа? Син охват җыясыңмы? Ә сиңа нәрсәгә үзеңнең видеоңдагы охват? Нигә сиңа ниндидер Һиндстандагы яшәгән егет кызлар карап торуы ул синең видеоңны? Ул бит аның синең максатыңа туры килмәскә мөмкин. Әлбәттә сиңа матур сон кирәк икән, миллион соны кирәк икән. Бу сиңа туры килә. Ләкин сиңа кирәк икән сотырга, бәлки интернетта, бәлки сиңа аудитория җыярга кирәк икән. Бу инде икенче төрле максатлардан этеренеп эшләнергә тиеш видеолар. Шуңа күрә монда бер төрле кагыйдә була алмый. Беләсеңме, бер кешегә генә әйтеп булмый. Менә сез 10 видео куйсагыз, сезгә аудитория килә башлый дип әйтеп булмый. Шуңа күрә белергә кирәк. Менә син әйтсәң миңа ничектер бу студент кызга ничә тапкыр куярга кирәк рилсларны, кыска видеоларны аудитория җыер өчен дип әйтсәң, бәлки мин әйтеп алдырыйм. Ә менә бу бүтән кешегә дә туры килә дип җавап китерә алмыйм. Һәр кешенеке үзенчә булырга индивидуаль. Әйттегез бит әле, Reels рекомендацияга кирсен өчен кеше нәрсә генә эшләми, йөзәрне куя, унарны куя дип, ә нишләргә кирәк соң барыбер дә рекомендацияга кирсен өчен? Эмоциональ контент үсәргә кирәк. Эмоциональ контент ул менә кеше синең видеоны караганда ниндидер хисләр хис итә. Менә шул хисләрне син хис итә алсаң, кешенең нимә уны анда утырган кешегә ул синең видеоны карап бетерәчәк. Һәм бәлки лайк та куячак, үзенең царский лайкын да шәпиячәк. Булай күп очракта карап бетерү дә җитә. Карап бетерә кеше синең видеоны алгоритм бу видео кызык икән аңлый һәм күбрәк кешегә күрсәтә башлый. Нәрсә соң эмоциональ контент? Ул я син елап сөйләсәң, я син көлеп сөйләсәң, я син әтиеңә ниндидер машина бүләк итәсең икән, таныш булмаган кешеләрне карап утырасың, алар өчен сөенеп, син хис итәсең. Мин дә шулай итәрем дигән хисләр белән карый башлыйсың да, теге baby showerлар, баланың полын белүләре барысы да уны кешегә кызык. Шуңа күрә андый видеоларны без күбрәк рекомендацияләр күрәбез. Ә син утырасың икән ниндидер үзенең теге тыныч чырайың белән нәрсә сөйләп кешегә кызык булмаска мөмкин. Чөнки сөйләгәндә дә ниндидер агрессив булырга кирәк, яки ниндидер менә сиңа карап кеше зрәк кенә кем бу, нәрсә бу, аңа ошамаска тиеш. Бу да хис бит, ошамау да хис. Һәм ул үзе теләмәстән сине карап бетерә, чөнки аңа нәрсәдер синдә ошамый. Минем менә бер клиенткам бар иде. Ул традри TikTok'та, һәм TikTok'ны мин үзем өчен үзгәртеп бетергәнем. Ана TikTok'ның лентасы бит ул һәр кеше өчен үзгәрә. Мин караган идем, мәсәлән, TikTok'тагы рекомендацияләр, ничек итеп монтажларга, нинди трендлар бар дип үземә төзегәнем. И бу миңа әйтә, ярыймы мин үземнең TikTok'ымда үзем утырам ди инде. Дим, яра, бит инде TikTok'га утырсын дип уйлаган идем. 2 көннән соң кирсәм, бу TikTok'ны үзгәртеп бетергән. Однажды в России, стендап, ниндидер пусть говоряттан өзекләр, шуларны карап икән ул. И миңа әйтәм, мин сезгә бу контентлар ошыймы? Миңа ошамый. Дим, сез битәне карап бетерәсез. Әйе ди. Миңа ошамый, мин раздражаюсь и карап бетерәм. Карамагыз сразу анда иверне алып ташларга кирәк. Чөнки лента менә сизә, сез аны карап бетерәсез икән, ул сезгә тагын да күрсәтә башлый күбрәк. Шуңа күрә сез үзегезгә лентаны үзгәртә аласыз. Шунысы яхшы. Мәсәлән, анда 3 ноктага басып, не интересно дигән кнопкага басасыз да, ул сезгә бөтен мәче белән этләрне күрсәтмәячәк. Бар бит инде безнең хәзер төрле социаль челтәрләр, тыелганнар да бар, тыелмаганнар да бар. Мәсәлән, шул ук иң популярлары дип әйтик инде ВКонтакте, Telegram, Instagram. Шушы өчесендә кайсында рәхәтрәк сезгә, мәсәлән, һәм ни өчен? Һәм биредә
барыбер да ниндидер үзенчәлекләр бар бит инде, һәм алардан чыгып ниндидер кагыйдәләр дә чыгарга мөмкин. Булырга мөмкин. Шуннан да менә бу эш социаль челтәр шуннан да хәзерге вакытта иң популяр. Менә минем өчен әлбәттә яппиләре дә дигәннәре бар, аннан соң дзеннары да, ютублары да бар. Мин аларда да нәрсәләр салгалыйм, ләкин былай менә өчесендә конкрет утырам инде. Иң яратканы әлбәттә көн саен крем дигәне ул инде теге запрещенограмм, теге Instagram тыелган булган безнең социаль челтәребез. Шунда көн саен крем һәм контент салам. Контентны да шундан карыйм. Яратканнардан дисәң, Telegram яратканга әйләнә башлады. Анда мин чыннан да чын күңелдән нәрсәдер яза алам. Instagramда инде аудиториясе кән зурак булганга күрә, ничектер анда ачылып китәргә авырак була башлады. Telegramда мин теге озын постлар язып, ничектер үземнең фикерләремне, уйларымны җиткерәм кечкенә генә аудиторияма. Монда 163 кеше генә, без анда менә кечкенә генә гайда кебек, үз кешеләрем белән аларга ниндидер шундый кайгыларымны, хисләремне җиткерә алам. Инде Instagramга чыннан да чын күңелдән чыгасың инде теге позитивный позитив, успешный успех, алга китте, без барабыз. ВКонтактеда мин кросс-постинг белән шөгыльләнәм. Кросс-постинг ул яңа кара төс дидер инде име. Хәзер модага керде. Элек мин бик катгый рәвештә риза түгел идем. Кросс-постинг ясарга һәрбер социаль челтәрнең үз холкы бар дип сөйлидем мин. Ләкин хәзер аларны барысын да дөрес дип алып бару вакытны күп сарыф итә. Шуңа күрә күп очракта мин Telegramдагы булган постларымны, Instagramдагы булган постларымны кушып, нәрсәдер үзгәртеп, шунда салып барам ВКонтактега да. ВКонтакте минем өчен ул ниндидер фотоархив. Аннан табырга фотографияләрне җиңел. Мин анда барсына җыеп барам. Мин төрле папкалар ясап барам анда фото өчен. Теге кирәк булганда, тиз генә кирәк булганда контент өчен фотографияләр. Мин шуннан тиз генә табам да, салам. Чөнки үземнең менә фото галереямда, телефонда кутышкыч хәлендә минем фотографияларым аны үземнекеннән әзрәк, чөнки теге клиентлар, заказчиклар булгачтын инде. Анда тула аларның фотографияләре белән, менә мин 1 терабайт, ышанасың, 1 терабайт менә телефон җитмә, бетте. Мин кутышкыч ничәргә ханчта торганы мин белмим инде. Шундый авырлыклары бар. Шуңа күрә нинди кагыйдәләре бар дип әйтергә кирәк. Менә кросс-постинг дип әйттем бит, кросс-постинг ул булган нәрсә куеп барасың икән бер сойлаган социаль челтәргә көн саен кирип барасың ди. Атнага бер син әйтәсең, җомга көнне мин калган социаль челтәргә бөтен әйберне, менә монда салган бөтен әйберне бунда күчерәм. Ирем ничек күчерәсең? Менә бер тапкыр утырып. Чөнки хәзер синең клиентларың бар икән, заказчикларга әйтәм инде мин аны. Синең клиентларың бар икән, син аларны бөтен социаль челтәрдә тотып алырга тиешсең. Одноклассники да булырга мөмкин ул. Син анда уйлыйсың, анда кем утыра дип уйлыйсың, әйме? Анда кеше утыра. Синең клиентларың утырга мөмкин. Шуңа күрә авыр булса да, хәзер синең менә штатыңда бер кешең булырга тиеш. Менә ул утыра тупо дип әйтә инде урыслар. Тупо менә кросс-постинг белән шөгыльләнеп. Бөтен социаль челтәрдә синең видеоларың, фотоларың, постларың булырга тиеш. Менә шундый кагыйдә. Instagramга килсәк, хәзер аны алып баруның мәгънәсе бармы, юкмы, үсәргә кирәкме, юкмы дигәндәй. Әлбәттә, кая китсен, безнең халык шундый. Беләсең, мин аны Кытай белән безнең бит инде бу ситуацияны Кытай белән ничектер бер уртага куеп сөйләр. Кытайда яшиләр, алар менә шундый зонада, алар под колпаком. Алар Европа, Американың социаль челтәрләрен белмиләр. Без белеп алдык бит инде. Biz tutup aldık anda, күреп алдык шундай әйбер бар икән. Шуңа күрә безгә әйтәләр VPN начар, VPN белән киргә ярамый дисәләр дә, безнең хәзер авылдагы әбиләрдә дә VPN бар. Алар рәхәтләнеп Instagramга кереп, үзләренең китләгән контентларны карап утыралар. Беренче көннәрне кешеләрне куркытты. Әлбәттә, ниндидер 30-40% аудитория ишетеп төште, юкка чыкты. Ләкин аудитория барыбер бар, һәм аларның барыбер карыйсы килә, нәрсә укыйсы килә, син инде әлбәттә анда үз стратегияң белән Instagramны алып бара аласың. Аннан соң бит инде синең аудиторияң татарлар икән, татарлар Рәсәйдә генә яшәми. Тутта эшле Австралия татарларына, Финляндия татарларына, экспатларга, Америкада, Төркиядә яшәгән егет кызларга да эшләп була үзенең контентыңны һәм аны шулай аудиторияны җыеп була. Әлбәттә, сиңа кирәк икән просто аудитория, Казандагы аудитория, син мәсәлән маникюрный салон дийме, сиңа инде бу кагыйдә туры килми. Сиңа кирәк инде уйларга ничек итеп табырга менә Казандагы кешеләрне. Алар барыбер VPN белән керә. Ул тыелган граммга.
текст яки визуал. Бүгінгі күндә зур пост язуның мәгънәсе бармы? Гомумән актуальмы? Кирәкме, юкмы? Зур постлар чыннан да керә Телеграмда мәсәлән. Телеграмда син язасың пост, име? Бу синең постың узун. Аннан соң син тосыңда Инстаграмыңа видео итеп саласың. Син анда ниндидер видео рядлар ясыйсың да, һәм ул син язган әйберне укыйсың. Һәм яздырасың видео өстенә. Шулай итеп син әйтәсе килгән әйбереңне видео иттерәсең. Шулай итеп эшләсәң, мәгънәсе бар. Әйе. Менә бәсен инде уңайлы әйбер. Мин башта текстны Телеграмга язам, име? Аннан соң язган текстан мин ясыйм storytelling, сторисларга. Инде текстты әзер бастырып торырга кирәкми. Тотасың да күчерәсең дә ябыштырасың. Аннан соң сторисларың яхшы кирсә, син аңлыйсың инде, моны бит әле reels итеп тәшә була икән дип, reelsка да чыгарасың. Менә. Һәм менә күп очракта мин хәзер кызлар бит инде төшерәләр сторислар, аннан соң аны матур итеп монтажлыйлар. Мин кызларга әйтәм, бу бит reels. Нигә син аны 24 сәткә генә калдырасың? Истә калырлык әйбер, иренме, тагын бош, reels өчен аның беренче кагыйдәләре бар. Беренче 3 секундта кызык булырга тиеш, аннан соң инде ниндидер үзгәрешләр барырга тиеш видеода. Андай бер булса, димәк, синең reelsыңны караячаклар. Шуңа күрә кайчак сторисны әзрәк кенә үзгәртеп китерергә кирәк. Мәсәлән, син дә куйсаң минем көнем дип индеме, ниндидер нарезка. Аның атамасы булса кызыграк, минем көнем генә түгел, мин бүген иң кыйбатлы сумка алам мәсәлән. Дип язсаң, кешегә инде карарга кызыграк, һәм ул аны карап бетерәчәк. Шулай. Шуңа күрә мин күп шакт әйтәм, кызлар, сторис куер алдыннан, бу бит reels дип берничә дәфә әйтергә кирәк. Аннан соң курыкмыйча reelsка салырга. Кеше ахватларны көткәнгә күрә, ул ояла куерга үзенең reelslарны, һәм шуңа күрә шайтыгы, яра стористарына калсын инде, ярар, булмады буга инде, бу нормаль дип. Ул булмый да нормаль. Син өйрәнмәсәң, куймасаң, куркып утырсаң, син бер кашын да норма уровененә менеп җитмәячәксең. Ахватлары әз булган публикацияләрне удалить итәргә бетерергә ярыймы? Турсын нормасы алар. Кемдер алып ата инде, кемдер алып атмый. Мин үз алып атмыйм. Чөнки чыннан да мин алгоритмнарны ничек эшләвен беләм. Ул син әшәкет дигәнне аңлатмый. Син начар блогер дигәнне аңлатмый. Бу сине яратмыйлар дигәнне аңлатмый. Менә бүген шундый көн. Менә бүген синең аудиторияң вакытында күреп алмаган. Менә бүген синең аудитория вакытында лайк куймаган. Чыннан да аудитория кызык булмаган контент бәлки төшергәнмендер дип уйларга мөмкин име? Аннан соң син шуны аңлаганда, син аңлыйсың, мин яхшы блогер. Мин тәҗрибәле кеше. Бүген генә шулай булды. Всё, китәсең, шисең. Менә әйтәм, ахватларга карамаска кирәк дип әйткән кагыйдәне. Менә ул кагыйдә үзе эшли. Яхшы. Хәзер бит инде безнең күп контент ясаучылар, блогер бар дип әйтик инде. Алар арасында төрле өлкәгә кагылышлы кешеләр бар. Кемдер торт пешерә, кемдер тырнак ясый, кемдер вайннар пранклар. Бар араларында шундый кешеләр фото, видеолары ярый карарлык. Менә текст ягыннан нәрсә дип әйтергә? Хаталар бик күп, һәм инде алар күзгә ташланып тора. Сез моңа ничек карыйсыз? Сез үзегез дә хаталы язасыз. Юк. Нишләтергә менә андый блогерлар булырга тиешме? Аудиторияләре зур, карыйлар. Нинди караштасыз андыйларга? Мин эштән генә инде хаталы язам. Анасы үзең уйлыйсың, блин, үзем дә хаталы язам инде мин дип. Ләкин бәсме калган кешеләргә карамаска тырышам. Мин чыннан да менә карасагыз 39 кешегә генә язылган мин. Чөнки минем ОКР, мин теге бөтен лентаны карап бетермәсәм, туктай алмыйм. Шуңа күрә мин дә аңладым да, үземнең шундый проблема бар икән. Мин бөтен кешеләрдән дә максимально теге инде отписка. Теге кеше үпкәләмәсен, мин чыннан да искә төшсә, кирип карыйм да, менә лайклар да куям, язам, ләкин менә тормышымны шуңа сарыф итмәсен өчен шундый вариант сайлап алдым үземә. Теге иң якын кешеләрне генә калдырып, кем белән аралашам, кем белән күрешәм, теге әзрәк кенә 1 ел, 2 ел күрешмәгән икән, сөешмәгән икән, миңа инде кысту, мин алардан теге чыннан да отписка ясыйм инде. Вот. Карап бармыйм калган блогерларны. Аларга теге чыннан да мине теге әзрәк кенә нервга тия башлыйлар аларның хаталары, мәсәлән, дөрес эшләмәүләре, реклама салулары, мәсәлән, ул төшерә ниндидер обзорларын дип сөйлим мин генә. Обзорларын төшерә сыерларын. Аннан соң ни с того ни с сего ниндидер реклама шәпиде, аңлатмыйча.
и дальше кетаның пишен шобулары. Айтам, сен аудиторияны яратмыйсыңмысың, сен аудиторияң бар бир, мен сен аны айтмыйсың. Мен хәзер авылда булсам да сезгә моның турында сөйлисем килә әле дип, әзрәк кенә подводка ясайын. Нигә син аны уртасына шәписен дә куясың бит аның аудитория шок ката. Тутып аткан шикелле. Мен үз эшемне эшләдем, реклама күрсәттем, җиткән дальше киттек. Шуңа күрә мен андый кешеләрне бик яратып бетермим. Ләкин алар бар, аудиторияларны ярата. Нәрсә өчен ярата? Димәк, аудитория people have it дидер бит инде. Аудитория ярата икән. Димәк, без алардан үрнәк алырга тиеш инде бирләрдән. Бер караганда мин анда икәлегем бар. Мәсәлән, Элвин Грей үзенең вакытында YouTube-ларында чупу-чупслар авызына тыгып, ниндидер видеолар төшерәләр ялар Уразов белән, авызларына чупу-чуп тутырып, ниндидер сөяшеп, оңарга тиеш инде икенчесе. Бер караганда бит инде бу бит инде шундай артистларыбыз чуп-чуп тыгып авызларына нәрсәдер бу бит инде кринж. Кеше карый, кеше яшый. Димәк, алар аудиторияны шулай җыйдылар да. Хәзер клипларында миллионлаган просмотрлар. Пожалуйста, алай да шәп була бит. Без алай итә алмыйбыз. Без итәхәтле. Безнең юшинанда безнең бит ак пальто, безнең ак пальтолар распечатанга тиеш түгел, без андый түгел. Без аудиториябызны җыймый, без андый вариант, без шуңа күрә безне бер кеше карамый да, белмим. Без утырабыз анда. Мен әйтәм, танылган блогер, ләкин аны беркем дә белми. Шуннан да шуны вариантна куласың. Аңлыйсыңмы? Кайчакта уйлап куясың, бәлки алар кебек кайчакта баумга чыгып, пранклар төшерергә микән, сөт салып өстемә, бәлки шул айтып мен җыермын аудиторияны күбрәк дип уйлыйсың. Талашып берәр кеше белән. Талашып, нидер хайплар ясап, кешегә кызык. Ну, яңалыклар ишеткән кешеләр аны аңлыйлар әлбәттә, чөнки күбрәк негатив яңалыклар җыя аудиторияны. Ниме, җәлеп итә. Без инде иченнән дә итәгатьле, мәсәлән, булдыралар, без шигырьләр белән, без ниндидер шундый матур татар текстлары белән генә чыгасыбыз килә. Шуңа күрә мин әйтәм, карыйм да инде, хаталы булган текстларны булса була, кеше тырыша. Они старались тимин. Они старались. Алар тырышканнар, язганнар инде. Әлбәттә, татар клавиатурасында куярга кеше иренә, име? Андыйларны бөтенләй карый алмыйм мин. Миңа да авырта. Мен кемдер яза, мәсәлән, Ләйлә, сезнең текстларыгызда шулай ук хатта татарча сөйләшә алмыйсыз. Аны язган уланы урыс хәрефләре белән. Әйтәм, сез нинди телдә язганыгызны мин аңламыйм. Әйтәм, гафу итегез, конечно. Вот, шуңа күрә кемдер инде менә чыннан да шундый элементар әйберне дә шуй алмагачтын. Алар белән сөйләшеп тә булмый, алар белән не ведем переговоров. Андый кешеләр белән просто. Кем ничек ала шулай кылана инде монда. Шулай аудиторияны җыя тота. Татар телендә алып барылган аккаунтларны ничек итеп хәзер үстерергә, популярлаштырырга, гомумән алга итерергә? Беләсезме, татар телендә алып барсаң, аккаунтлар мин үзем алып барган бар. Эксперимент өчен алып барган имин. Аккаунтка җыела халык тизрәк. Ләкин кайсыр моментта ноктасы бар аның, ул үсми башлый. Чөнки нәсәләт үсә ул тиз. Чөнки татар теленә сусаган халык, алар татар телендә яңа контент күрәләр дә, шатланып укый башлыйлар. Ләкин андый аудитория күп түгел. Үсәсен килә икән, зуррак аудитория җыясын килә икән, барыбер я урыс теленә, я инглиз теленә күчерергә кирәк дип уйлыйм мин. Нәрсәгә казак теленә күчсәң дә, төрек теленә күчсәң дә яхшырак, чөнки мәсәлән Инстаграмда, Телеграмда, Телеграм туры килмим дә. Инстаграмда тәрҗемә итә постларны, үзе Инстаграм. Менә Телеграмда татар теленә, урыс теленә, калган телләргә тәрҗемә итә. Телеграмда татарча алып барсаң, аудиторияны җый була. Ләкин Телеграмда бөтенләй аудиторияны җыю авыр, чөнки анда юк, менә без өйрәнгән рекомендованный дигән әйбер инде, димәк, кеше синең үзе эзләп табырга тиеш бит анда. Шунда авырлык, шуңа күрә, мәсәлән, анда реклама да кыйбатрак, Телеграмда анда подписчикларның бәясе дә күбрәк, чөнки анда менә авыррак, шундый авырлыклары бар. Аудитория җыюның. Менә блогерлар турында сөйләштек бит инде, алар хәзер күп, алар хәзер татар телле блогерлар да күп дип әйтергә кирәк. Һәм алар еш кына ясыйлар гифлар. Гифлар гомумән нәрсә ул һәм сезнең үзегезнең дә оештырганыгыз бармы, катнашканыгыз бармы? Кирәк әйберме ул гомумән? Гифлар ул аккаунтларны үтерүчеләр дип атыйм мин, чөнки сиңа аудитория килә, алар сине укыйм дип килмиләр.
Сине яратам дип килмилдер. Алар Акча, җиңәм дип бүләк җиңә дип килер. Һәм алар килүгә синең аккаунтыңны скрит диләр дә. Алар гифтә катнашкан кешеләр. Алар гел гифтә катнашалар. Аларның инде 4000-нән артык подпискалары бар. Алар сезне күрмәячәкләр, белмәячәкләр дә. Сиңа сон кирәк икән. Әйдә катнаш. Ләкин ул син ахватларыңны нәкъ гиф вакытында гына булганда гына арттырачак. Гиф бетүгә подпискалар башланачак әлбәттә. Һәм аннан соң әлбәттә гифтан икенче гифка күчерә кирәк. Менә giveaway игла диләр инде аны. Менә гифтан икенче гифка күчеп яшәсәң, әлбәттә синең аккаунтың тегәзрәк кенә ахватлары бер тирәдә булачак инде. Ләкин менә мин беләм, күп блогерлар, федераль блогерлар, алар шулай дип үстеләр. Күп итеп акча эшләр һәм алар аннан акча эшли беләләр. Синең стратегияң юк икән аннан акча эшләргә. Анда гифларга кирмәсәң дә була. Чөнки менә мин хәзер 80 мең кертәм гифка дип син киләсең ди. Юк, безнең конечно тотарларда ул анда кадәр түгел. Анда 8 меңдер инде 15 мең максимум. Син кертәм дә 15 меңне, ничек мин 15 меңне яңадан кайтарам дигән синең ибрем булачак. Син диде кичкенә генә бәядә булган кызыклы, синең аудитория кызыклы булган продуктың булырга тиеш. Һәм алар син сатып алып, ул акчаны китерсәң, кире кайтарсаң, инде ниндидер уңышлы бер була. Бу подписчик бәясе 10 тиендә булмый. Чөнки алар сине чыннан да күрмәячәк. Сиңа акча эшләү өчен кирәк булса, гифларда катнашсаң була. Шуңа уйлап катнашырга, гифларга кирәк катнашырга һәм аңларга гиф начар усса, синең аккаунтың үләчәк икәнен алдан аңларга кирәк инде. Анысы үзең үз кулларың белән ул кешеләрне чистартып утырачаксың әле менә. Әйтте диярсең. Ярый. Хәзер әйтегез, үзегезнең аккаунтка күчәбез. Әйтегез. Сез бит инде футблогер. Антыда барайым. Гомумән, нәрсәләр төшерәсез биредә, нәрсәләр куясыз һәм сезнең төп критерий менә контентка нинди булырга тиеш ул. Мин чыннан да икенче блогым бар. Ул фудблог дип атала инде. Мин рестораннарга, кафеларга йөреп, үземнең фикерләремне әйтеп язып йөрим. Максаты нәрсәдә бу аккаунтның? Мин аудитория җыю түгел, чыннан да мин чын күңелен әйткәндә шеф-поварларны бик хөрмәт итәм һәм минем өчен алар рок йолдызлар. Һәм мин алар белән таныш булуыма шундый сөенеп, шундый алар миңа шалтыратып, я язып директка, я мине чакырсалар үзләренең инде яңа менюларына, миңа шул җитә. Миңа бүтән бер евро кирәк. Һәм шуннан да миңа әллә ничә шеф язылган. Мин алар белән аралашам. Алар миңа әйтәләр, Ләйдә, безне яңа мин бит инде ит ашамый торган кеше. Безнең яңа итсез меню барлыкка килеп китәләр, кабып карале, тәмле микән, юк микән, үзенең фикерен язып безгә әйтерсең әле дип әйтәләр дә, әлбәттә бу минем өчен мине чакырды. Мин бүген ашыйм. Илгиз ансыма түгел, мин байда ашыйм. Илгиз Галиев мине чакырды. Аннан сине йөреп киләсең дә инде. Менә шуның өчен эшлим мин. Менә минем аккаунтым ул шул. Бер максаты. Икенче максаты ул кешеләргә чын отзывлар җиткерү. Чөнки минем аккаунтымда түләүле реклама юк. Бартер буенча да. Бартер буенча да. Мине чакыра алалар рестораннар, кафелар, алар беләләр, мин килсәм, мин аларга барыбер үземнең фикеремне чын барлыкны язачакмын үземнең подписчикларыма. Күп кафелар шуны белгәчтен, ой ярар, икенче юл дип мине чакырмыйлар. Чөнки менә үзләрендә ышаныч булмаса, алар инде мине чакырмыйлар. Үзләре белгән кешеләр безнең былай да яхшы, килегез, карагыз дип әйтәләр дә, мин киләм дә карыйм да, әлбәттә ул дегустация бушка була, ләкин мин үз фикеремне җиткерәм. Инде менә шул бу аккаунтыма да 7 ел булды бугай. Һәм мин тәҗрибәм көчле. Минем күзем менә монда тузан, монда официант дөрес эшләми, монда менюда ниндидер хата, мин аны тиз күрәм. Анда әйберләрне, монда соус дөрес түгел, бу әйбергә монда соус ярамый, монда калак, монда булырга тиеш түгел, монда вилка булырга тиеш дигән әйберләрне мин моменталь сизеп алам һәм аны кызык итеп аудиториягә җиткерергә тырышам инде. Әлбәттә, күп аудитория белеп тә бетермим. Сен сизмәсләр иде ниндидер минусларны. Ләкин мин чыннан да күп йөргәнгә күрә мин инде аны язам. Һәм әлбәттә менә чыннан да ашырга дип әйттем бит инде көлеп кенә. Күп аккаунтлар миңа язалар. Без сезгә роллы бирәбез диләр инде. Сез безгә отзыв язасыз. Мин ролл сатып ала алмыйм инде. Мин ролл ала алмыйм. Миңа анда бер кирәк, миңа кызык түгел ул. Миңа кирәк именно менә яңа меню булганда, яки яңа ачылыш булганда барасызга иң беренчеләр булып. Беренче булып бармаса, миңа инде кызык түгел. Менә ул мин читрим, мин контент үстерән кеше, миңа иң беренче булып барып чакырсалар, менә сез
ең бірінші болып менюны тотып қарайсыз, ең бірінші болып ишіктен кіресексіз біздің яңа ресторанымызға. Мен сүйініп барам. Былай мен күнінде бір орында отырып ішлемей ештім. Мен кафеларға кіріп берейін, күн сайын күніне 2-3 тапқыр кірген мүмкін, ошаған сайын деймін. Һәм әлбәтте вақыт болғанда контент та түсірем өзімнің подписчикларым үшін. Ерінмесем, монтажлап солам. Шуңа көп төшерелә ул име ирнәм генә бу минем хобби эш түгел шуңа күрә бер кеше мине өстен тормый әйдә әле бүген пост чыксын әле синең дигән кеше тормый шуңа күрә мин инде теләгәндә генә чыгарып утырам анда минем миллионлаган подписчик булсын иде дигән максат юк минем чыннан да менә минем өчен менә шеф-поварларның рестораторларның нидер хөрмәте булса миңа җитә. Тагын нәрсәне әйтәсем килә. Менә сезнең блогны караганда нәрсәсе файда дип әйтергә кирәк безгә, аудиторияга. Ул Казанда нинди тагын кызыклы җирләр бар икәнен белү. Сез бит анда төрле өлкә буенча кертәсез дип әйтергә кирәк. Мәсәлән, ял итеп тә була торган җир, ашап та була торган җир. Анда мәсәлән, вегетарианнар ашый торган җир. Тагын анда менә шундый группаларга бүлгәч дип әйтергә кирәк. Кеше карый, охо, мондай җирдә бар икән дип, һәм шуннан соң барып ашап карый һәм сезгә рәхмәт әйтәдер, бәлки. Миңа сторисларында кемдер инде билгеләп куя, синнән күреп барып кайттык дип, бу инде шатландыра әлбәттә. Чөнки менә бу инде аудиторияның отклики дип атала. Кайтавазы әйе. Менә алар кайтавазы килә икән, син тагы да эшлисең килә. Булмый икән ул кайтаваз, син утырасың, кемгә кирәк, буны сезгә чыгарам инде мин моны дип. Менә әзрәк кенә реакциялар китә икән, мин кирәкле кеше, минем блогым кирәкле, әйдә тагын да төшерим әле дип сине куясың. Чөнки чыннан да иренмәскә кирәк блогерларга әнә шундый огонёкчыклар җибәрергә. Чөнки ул менә кичкенә генә утны, шундый кичкенә генә әйберне эшлисең бит инде. Кызык булса чыннан да кеше ояла куярга. Хәзер ул миңа нәрсә җавап бирмәсә, җавап бирсә нишләргә дип куркалар инде. Шуңа язырга курка. Мәсәлән, күп блогерлар җавап биреп өлгермиләр үзенең аудиториясенә һәм син ун тапкыр язасың икән, сиңа блогер җавап бирми. Ул син белән аралашасы килми дип уйлыйсың син, әйме? Ләкин ул бит өлгерми. Хәзерге вакытта практикада күп блогерларга, крупный блогерларга нидеме әйтәләр, без саат атнасына 1 саат буе утырып директта җавап бирергә. Һәр кешегә тырышырга инде. Чөнки чыннан да син җавап бирмисең икән, ахватлар төшә бара. Потому что индигенче ел язмыйсың ал кеше. Хәтта аерым кешеләрдә бар бит шулай аккаунтта җавап биреп утыра торган. Әйе, андый кешеләрдә. Мәсәлән, мин белмим андый блогерларны, чөнки үз блогерларын аккаунтларын урларлар дип куркканга күрә, кеше бит инде бер кашында парольләрен икенче кешегә бирми. Чын күңелне әйткәндә, бөтен блогерлар, мин белгән блогерлар үзләре чыгаралар. Әлбәттә, кемдер аларга контентны эшләп биргән микән, монтажлап биргән микән. Ләкин чыгаруын үзләре чыгаралар, җавап бирүен үзләре җавап бирәләр. Чөнки чыннан да аккаунтны кемдер урлар дип булырга мөмкин. Әйе, шуңа күрә аларның үзенең парольләрен икенче кешеләргә бирмиләр. Менә бу реакцияләр алар ахватны күтәрәме? Күтәрә әлбәттә. Сез әзеркән кысып калсагыз да видеоны, сен укып бетерер өчен ул да ахватларны арттыра. Алгоритм менә ул робот көн сайын диярлек өйрәнә. Ул менә бүген мондый алгоритмнарны карап алайым үзенә. Икенче юлы, икенче көнне син икенче реакция эшли башлагачты, ул өйрәнеп, ул реакцияларны аңлап синең реакцияларны тагын да яхшырта үзенең алгоритмнарын һәм ахватларны әзрәк кенә үзгәртергә мөмкин. Сезнең менә любой ниндидер аудиторияның төрле реакцияләре, алар барысы да тикшерелә робот буенча һәм робот аны ахырдан инде бу блогер яхшымы, бу блогер начармы, бу блогерның контенты әйбәтме, юкмы икәнне инде аңлап, ничектер аның ахватларын якимите үстерә. Теневой бан дип әйтәләр. Кайбер блогерлар, мин теневой банга эләктем, буга зинһар өчен шуннан чыгарга булышыгыз, реакцияләр җибәрегез диләр. Әлләнчә ел буе Адам Мессери, ул Инстаграмның директоры, глейтәдер, теневой бан юк. Ләкин бер тапкыр күптән түгелне ул үзенең интервьюсында былай дип әйтеп өлгерде. Без кайбер блогерларны алабыз на заметку диде ул. На заметку ниндидер контенты начар булса. Бу бит инде безнең өчен теневой бан, аңлашыла бит инде. Димәк алар кемдер синең аккаунтыңа яки синең контентыңа
ну начар деп томга куйса, андый вариантлар бар, спам варианты бар, мошенничество деген вариантлар бар. Аны Instagram карап утура инде. Сенин миллионный аудитория экен, бир киши эшлесе, фигня. Коркунуч түгүл. Энди 100 киши эшлесе, улуу эле карагыздар, инсермда дурус болмаска мүмкүн. Чөнки робот чыннан да көп учуракта тыңламый да, көрмөй да, эме, оңламый да. Мисалы, миңа келди бан, мен сарафаннан ийим. И секундында минем сторис юкка чыкты да. И жазылган эротический контент. Мен керек қарайым өзін сарафаннан, бүтін ябық шын, сарафанда күлмек әлі ол, күлмек шыннан да. Мен қойсы жерінде эротический контент болған енді бұл. И мене 3 ой мен болдым, шындай на заметкада, и менің ахватларым бек нашар болды енді. Мұнда да қойғыра керек түгіл, бұзмасаң, қойдаларына Инстаграмнан сен ол теневой баннан шығасың әлбәтті. Ана бірінші көбейт бір реакция қойсалар да, қоймасалар да, ол мене уақыт өзмеші. Мене ол галочка, қызыл галочкадан ешіл галочкаға көшмеші, сен біріншікті аннан қоша алмайсың енді. Шоңа көре, бұл кімдір менің сторисini көріп, эротический бірдеп қойған енді, аңлайсың ма? Тіге робот текшіріп те тұрмаған. Аңа бары бір. Мұнда келді сізге жалобы, пожалуйста, лектеріңіз. Аны бет нендер бала да қойырған мүмкін. Шынан да қой шақта директін ашасың, анда оңашылмаған харфлер келген еме. И озалардың, ей, балам телефонды қолға алған екен деп еме. И мен оңлайым, ол бала әләнші кнопқа басқанда, Боларға мүмкін аллайда. Шоңа көре. Балаларыңызға бермеңіз телефоныңызды. Қарашын, сені бойбанға легеміз. И анасы бет бұлырға мүмкін бе сенің конкурентларың? Шай кнопқа басып бұтыра оңайсың ма? Хәм андай моменттарда бұлырға мүмкін. Чөнки бар чатлар, отыралар бірге ол чатта. Мәселен, 10 блогер, хәм бір блогерін алар яратмайларды. Тұталар да айтар, едекіз, оны біз да қазір бір юлы анан бұл сторисына басабыз не бұл кнопкаға. Бұл идеяны алмағыз, жинқар. Но шуны вариантлар бұлырға мүмкін деп ойлаймын. Телефон толық дейдігіз, бит әлі 1 терабайт та жетмей дейдігіз. Андағы фотолар, видеолар бойынды сіздің аккаунтқа кіресігіне түгіл, демек сіз ол барасыз параллель рәуіште, тоғын әлі бірнеше аккаунтны, блокны деп айтырға керек. Нендей оңышлы проектларыңыз бар нашылар арасынан? Қазір искелет шырып болмейді. Мен шыннан ішіні бітіріп барам. Міне өліккі клиентлар. Менің бар акушерларым да, менің бар шәқси беттері бизнесменнарлықы. Анан ең ауыры. Кіші үшін алып барырға шәқси беттеріні ең ауыры. Чөнки сен кішінің бошына кіріп отыра алмайсың. Ол бет енді фоточка ғана түгіл. Анда нендер фикірді өзіға керек, нендер ойларымды өзіға керек. Кішінің ойы сені көен тұру келмеске мүмкін. Шоң кірі иротлар бүтінлей іште болмады менің қызлар білен. Алар мен айтылар енді, ой, сен менімше ойлайсың екен, ой, сен мен бошыма кірдің мәлі деп енді. Алар білен әншетір жеңілдерге. Ondan soň kafe-restoranlar bir ara Tübetey bilen işe bolgan ýym. Elde Tübetey bilen bizning ýokşy şunday tandem. Biz bik ýokşy aralaşabys. Min alarnyň bir chatynda elde oturam. Gitsem de indi köpdenden alar bilen işegenim bar. Anda Tübeteyge kirip garasaňyz, anda menim fotografiýelerimde. Ýalarny reklamny ýüzü. Ne şöyle bir şey gitsem bula, koy bir kişiler etler, oy etmeli benim akkauntumu alıp barganın etme, mena kerekmi bu dibinde. Men көп uşakta etede almıydırım. Hazır iştirgan zaказчикларымны, mene alar bilen indi men sağ bulaşıp baram, şoň kere şu elde alarını da etip gite almayım. Mene. Gaf etiniz. No 35 minut ulediler. Бигрәк күп икән. Хәзер менә акча турында сүз киткәч, күп эшлиме акчаны эсемен белгәч, блогер. Касанда минималь бәя 10 меңнән башлана. Бу бер аккаунт өчен бер социаль шелтердә. Әзрәккән орта башлый икән. Кросс-постинг булса, 12 мең булырга может икенче аккаунтка күчерергә шулай берне. Аннан соң кросс-постинг булмаса, икенче контент язырга кирәк булса, анда инде 20 мең була. Ике аккаунтында алып бару була бит инде ул ике төрле контент белән. Шуңа күрә бәяләре гел төрле. Һәм син үзең бәяне үзең куясың. Сиңа кызык түгел икән 10 меңгә эшләргә. Йөри алмыйсың икән көн сайын заказчик яныңа, һәм көн сайын аңа контент эшли алмыйсың икән 10 меңгә. Син 10 меңгә эшли алмыйсың. Кемдер үзенә 10 меңне шундай күп дип саный да, йөри, аңа рәхәт. Ул аның ничектер мотивациясы. Миңа 35 мең булмаса, миңа мотивация юк. Мен мин эшләмим. Әзрәк, эшләмим мин. Булмаячак, безнең тандем китмәячәк.
Сезнең бит инде тәҗрибәгездә зур, шуңа күрә сез инде 10 меңгә генә кеше дә уйлый, син 20 минут эшлисең дә көненә шуның өчен 35 мең алып утырасың. Ну миңа 20 минут җитә, чөнки мин элек 8 ел элек 3 сәгать утыра идем шуны эшләр өчен. Хәзер 20 минутта эшлим. Башлаган кеше өчен ул менә чыннан да мин эшләгән эшне мин киләм дә мәсәлән, мин секундында инде беләм нәрсә төшерергә кирәк. Мин 20 көнне буе бер шул локация буенча мин төшерәм дә 10 фотография мин китәм. Миңа утырырга кирәк түгел көнне буе анда. Кем эшли белми әле, алар әлбәттә утырырга тиеш 1-2 көн заказчикның эшендә күрергә, нәрсә төшерергә, нәрсә итәргә, электр булырга. Мәсәлән, мин кичәдә туган көндә булганда кызлар көләләр инде. Син секундда төшереп аласың да контентны ди, бездә утырасың ди. Мин беләм, мин күреп алам, хәзер кемдер нәрсә белән чишкәндә дә мин аны сизеп алам. Менә монда нидер кызык момент булачак. Моны электр булырга кирәк. Кешегә кызык булачагын карарга. Мин уже телефон начиннан да менә монда бит белмәйм да асланган. Минем кирәк икән, булай тренда төшерә башлыйм. Бу уңайлы. Тәҗрибә шуннан килә инде чыннан да. Шуңа эшлишлегенә. Мин үзем 5 меңнән башлаган идем. Ул вакытта әле видео контент юк, фото контент кына иде. Анда ул елларда 3 пост ясарга кирәк көненә. Менә шундый вакытлар бар иде. 3 пост көненә. Һәм мин анда 5 мең аладым, һәм минем 10 заказчик бар иде. Шундый вакытлар бар иде. 50 мең эшсен килә бит инде, 5 мең җыясың да инде 50 мең. Ләкин кайсы моментта мин аңладым, бер заказчик арасында икенче заказчикка таксига йөри башлыйсың, шул акча шунда китә. Син бер заказчикны алып ташласаң, инде җыю барып өлгеререң. Димәк, бәлки миңа бер заказчиктан саубулашыргадыр, һәм 9-ны гына калдырып эшләргәдер дигән фикерләр барлыкка килде. Һәм чыннан да ул Toyota'ның шундый яхшы китабы бар. Анда Lean дип атала ул система. Бүтән авырлыкларны китерә торган әйберләрне кисеп атасың да, бер әз эшләргә, ләкин күп итеп ничинде 20% син эшлисең, 80%-та синең үзенең үзе яши инде, сиңа үзе китерә сиңа результатны. Менә шундый бергә өйрәтә ул Toyota. Мин чыннан да менә шундый моментта утырам да саныйм. Мәсәлән, минем көненә сәгатенә ничә акча эшлим мин? Ничә сум акча? Офистан киттем. Минем сәгатем 200 сум торамы? Хәзер җәй урамда җәй. Мин лучше сөкемичә паркта утырам. Үземә менә бернәрсә эшләмичә, акча эшләмичә. Һәм мин тормыш итәм. Мин күрәм менә бу Казанны, бу яшеллекне, бу саф һаваны. Офиста утырган 200 сумга сәгатенә. Мин юк, мин риза түгел. Дип мишә киттем мин. Санасаң, син аңлыйсың, һәм шуннан да мин 10 заказчик булганда, 5 меңнән мин аңладым, 3 заказчикны алып ташласаң, яши дә башлыйсың. Таксига да акча китмей. Син эшләгән акчаң синең китә таксига. Нәрсә кирәк ул? Шулай дип санап кына чыгып, мин үземә кимәйттем заказчикларны. Анасын бер мизгел аңлыйсың. Бәяне арттырсаң, заказчикларны тагын да киметәсең. Тагын да тормышың арта. Һәм менә мин бик сөйнәм хәзер заказчикларны бөтенләй битереп, үз блокларым белән генә шөгыльләнә алуыма. Чөнки минем финансовый подушкам бар, җыелган ул минем гел юл итәргә яратам, һәм мин үземә әйтәм, проектлар булыр әле, соңрак бәлки нәрсә икенче бер уйлап табырмын дип, мин менә хәзерге вакытта җәй көнендә бөтенләй бер заказчикны калдырмаска уйлыйм. Аңлашылды. Һәм, син беренче соравым булган, нигә мин китәм, нигә исемемнән китәм? Без шуны әйтмәкче, нәрсәдән башладык, шуңа таба килеп җиттек. Хәзер бит инде искусственный интеллект. Ничек була татарча? Тәрҗемә итмәсез? Ясалма интеллект. Ясалма интеллект бит инде хәзер, име? Һәм күп әйберне, текстларны язу, фотоны эшләү, видеоны монтажлау, идеяларны тудыру. Барысын да ясалма интеллект үсәчәк. Һәм син бик тикә исемен белгеч булачаксың, име? Син чыгып каласың. Һәм мин уйладым инде, хәзерге вакытта ясалма интеллектка ничектер үзенең юнәлдерергә һәм шуны өйрәнергә. Менә шуңа вакыт алам мин. Һәм бәлки моны өйрәнә, көзгә инде ниндидер идеялар барлыкка килеп, мин нәрсәләр эшли башлармын инде шулар белән. Шул мөттә. Кыскасы, замана белән бергә атлап, бөтен яңа әйберләрне үзләштереп, тагы да
үсергә. Әлбәттә. Яхшы, бик зур рәхмәт. Нәкъ менә шушы урында хәзер инде без йомга куйбыз. Безнең бүген кунакта тагын бер әйтергә кирәк, күп кырлы шәхес, кахва яратучы Лейла Лерон иде. Аңа бик зур рәхмәт әйтәбез. Әйтер сүзләрегез калмадымы? Минемчә, тормыш ул хәзерге вакытта менә монда чынбарлыкта, офлайнда һәм әлбәттә тормыш ул онлайнда. Син онлайнда юк икән, димәк син тормышта юк. Шуңа күрә онлайнга чыгырга, онлайннан курыкмаска, анда үзеңнең тормышыңны, шәхси тормышыңны күрсәтеп барырга кирәк дигән фикердә. Шуңа күрә курыкмагыз, дуслар, салып барыгыз үзегезнең контентларыгызны социаль челтәрләргә. Нәкъ шулай килешәбез. Һәм тагын бер тапкыр зур рәхмәт әйтәбез Лейла Леронга һәм зур рәхмәт безнең Китап радиосына нәкъ менә шушы зур студияны безгә биреп торганнары өчен. Бик зур рәхмәт һәм рәхмәт әлбәттә инде сезгә, безнең караучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз, укучыларыбыз безнең белән бергә булганыгыз өчен. Барыгызга да сау булыгыз дибез.